وتعالى أعلم نبيه صلى الله عليه وسلم بها وحددها، ولكن هنالك أسباب رفع علمها من النبي عليه الصلاة والسلام حتى أنساه الله تبارك وتعالى العلم بتحديدها. Җәмәгать, кичә сезнең белән инде Ләйләтел Кадр кичәсе турында сөйләштек һәм инде бүген аны дәвам иттерәбез. Әгәр инде Ләйләтел Кадр кичәсе турында сүз барса, аны инде бетереп булмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Ләйләтел Кадр кичәсе кайчан икәнен белгән иде. Һәм инде аның вакытын да белде. Һәм инде ул чыгып җәмәгатькә, ягъни сәхабәләргә әйтергә теләгән иде кайчан булганын. Һәм инде аны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә пәйгамбәребездән оныттырды. Һәм инде ул вакытны әйтмәде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзе аны оныттырды инде пәйгамбәребездән. السبب الأول هو أن النبي عليه الصلاة والسلام خرج إلى الصحابة الكرام إلى المسجد، فأراد أن يخبرهم بليلة القدر بموعدها، ولكنه رجع وجد رجلين يلتحيان، يلتحيان يعني يتجادلان بخصومة، فرفع ذلك عقوبة للأمة، وهذا دليل على خطر الجدال فيما بين المسلمين، خطر الجدال الذي يؤدي إلى الخصام، وهذا الجدال ممنوع حين الجهل، إذا كانت الجماعة جاهلون لا يمكن أن يتجادلوا، وإنما يترك الجدال لأهل العلم. Пәйгамбәребез Ләйләтел Кадр кичәсе вакытын белгәндә һәм инде ул сәхабәләргә әйтергә чыкканда мәсҗидгә килә. Һәм инде юлда ике сәхабәне сүз белән талашып торганнарын күрде. Һәм инде шундый аларның бик каты талашып һәм инде сугышу да барган иделәр. Һәм инде ул вакытта менә шул халәтне күреп, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм онытты, Ләйләтел Кадер кичәсен көнен икәнлеген онытты. Һәм менә бу инде, җәмәгать, менә бу өммәткә шундый бер золым булды инде. Менә шул ике кешенең сугышуы, менә бу безгә бик каты зыян китерде инде әнә шул. ليلة القدر إخوتي في الله لها علامات، هنالك علامات لها أثناء الليل، وهنالك علامات لها بعد الليل. أما العلامات التي في داخل الليل أثناء الليل هي كما قال ربنا تبارك وتعالى: سلام هي حتى مطلع الفجر. فيها سلام، فيها طمأنينة، فيها راحة. لذلك نبينا عليه الصلاة والسلام قال: هي ليلة طلقة، ومعنى طلقة يؤيد السلام، أي فيها راحة وطمأنينة وسكينة. Һәм инде, җәмәгать, Ләйләтел Кадер кичәсенең үзенә билгеләре бар. Һәм инде ул менә бу Кадер кичәсендәге билгеләр һәм аннан менә бу аның аннан Ләйләтел Кадер кичәсе иртәнге вакыт булгач билгеләре бар. Һәм инде Кадер кичәсендә ул ничек билгеләре? Ул көндә сәлам ди Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә, тынычлык, рәхәтлек ул көндә була. Шундый теге әгәр кеше караса, менә ул көндә сәкинәт була. Һәм инде кеше рәхәтләнә, тынычлана бу көнне. وهنالك علامة أخرى أن النبي عليه الصلاة والسلام وصفها بلجة، ومعنى بلجة أنها صافية، لا غبار ولا غيوم ولا ضباب فيها، تظهر صافية هكذا بلجة، أي صافية كما بين نبينا عليه الصلاة والسلام. Һәм бу көндә ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм урамда чыгып карасагыз ди, шундый теге саф бер ни күрәсез ди. Шундый теге тынычлыкны анда, менә шундый бер саф бер вакыт була инде. Саф һава була. وهناك صفات أخرى لم يذكرها نبينا صلى الله عليه وسلم، ولكن العلماء أخذوها هكذا استنباطا. قال بعضهم أنه لا ينبح فيها كلب ولا ينهق فيها حمار. Һәм инде бу көндә әйтәләр, тагын менә пәйгамбәребездән шундый сүзләр бар. Бу көндә менә урамда этләр булмыйлар дип әйтә. Тавышлары чыкмый, кычкырмыйлар. Һәм ишәкләр дә кычкырмыйлар ди бу көндә инде. وكل ذلك استنتجوه العلماء استنتجه العلماء لماذا؟ لكثرة الملائكة في تلك الليلة تنزل الملائكة فحينما تتنزل الملائكة وتكثر تبتعد الشياطين فلا ينهق الحمار ولا يذبح الكلب. Һәм инде ничек бу була дигәндә, җәмәгать, чөнки бу көндә фәрештәләр шундый ир йөзенә камрап алалар. Шундый бик күп фәрештәләр менәләр инде асманнан. Шуның өчен инде андый әйберләр, менә этләрнең һәм ишәкләрнең менә кычкырулары булмый. وكذلك من الصفات أنه لا تكون فيها الشهب. ما هي الشهب؟ Летающие звезды. التي في السماء وهي وجود الشياطين. لعدم وجود الشياطين فلا تستطيع هناك تصل إلى السماء فلا توجد الشهب في تلك الليلة. Менә шундый хәл булды ди. Йолдызлар, менә бу йолдызлар атылуы булмый, җәмәгать. وهناك صفة أخرى تكون بعد الليلة وهي علامة للشمس حينما تشرق صبيحة ليلة القدر تخرج قال عليه الصلاة والسلام بيضاء ناصعة. ومعنى بيضاء ناصعة أن الشمس في كل أيام السنة إذا ما خرجت تؤذي العين ونظرنا إليها لما فيها من شعاع. أما في صبيحة ليلة القدر فتخرج بيضاء كالبدر، بيضاء ناصعة، إذا ما نظرت إليها لا تؤذي عينك. Һәм инде, җәмәгать, Ләйләтул Кадр кичәсенә инде узгач, менә бу көн чыга бит инде. Менә бу көн чыккан вакытта кояш чыга. Һәм инде без әгәр менә башка көннәрдә кояшка карасак инде, җәмәгать, күзебезне ала инде, карый алмыйбыз. Нурлары була аны. Һәм инде әйтә менә Ләйләтул Кадр кичәсеннән соң андый әйбер булмый икән. Әгәр без кояшка карасак, нурлары булмый, аны карап күзләребезне дә алмый. أما ماذا نفعل في ليلة القدر؟ فالأعمال كثيرة، منها كما قال نبينا عليه الصلاة والسلام عن القيام في ليلة القدر، قال: من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. Һәм инде ләйләтул җәмәгать, без Ләйләтул Кадр кичәсен ничек уздырабыз? Әлбәттә инде гыйбадәтләр белән һәм кыям белән. Менә Ләйләтул Кадр кичәсендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән шундый хәдис килә: кем инде Кадр кичәсен иман белән уздырса һәм гыйбадәтләр белән, аның бөтен гөнаһлары кичерелә дип әйтә. ومن العبادات الاعتكاف، لأنه كما ذكرنا لكم في درس الاعتكاف أن النبي عليه الصلاة والسلام اعتكف في بداية أمره في المدينة المنورة في العشر الأولى من رمضان، ثم اعتكف في العشر الوسطى من رمضان، ثم لما أخبره ربه تبارك وتعالى أن ليلة القدر في العشر الأخيرة من رمضان اعتكف في العشر الأخيرة ليدرك ليلة القدر. Һәм инде, җәмәгать, сезнең белән узган дәресләрдә әйткән идек, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм эътикаф иткәнен. Ул инде менә бу башта Мәдинәдә Рамазанның беренче 10 көнендә эътикаф ителде. Һәм инде арадан вакыт узгач, Рамазанның икенче 10 көнендә эътикаф итте. Һәм инде Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә менә бу Кадер кичәсе турында аять төшергәндә, һәм инде Кадер кичәсе Рамазанның өченче 10 көнендә икәнен белдергәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Рамазанның инде менә бу соңгы 10 көнендә эътикаф итте. ومن أعمال ليلة القدر الدعاء، لأن أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها حينما سألت نبينا صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن أنا أدركت ليلة القدر ما أقول؟ قال لها: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Һәм, җәмәгать, Ләйләтул Кадр кичәсендәге иң мөһим гыйбадәтләрдән бу дога була. Айша радиаллаһу анха анабыздан шундый хәдис килә: мин инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадым ди. Әгәр дә мин Ләйләтел Кадер кичәсенә, Ләйләтел Кадер кичәсенә булсам инде, ирешсәм, нинди дога кылыйм, ди. Һәм шунда Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм аңа әйтте, Әй Аллаһым, Син гафу итүче һәм инде гафу итүне яратасың, Үзең мине гафу ит, дип менә шул доганы өйрәтте Гайшә анабызга. والأفضل للمسلم أن يجمع بين كل العبادات اعتكاف قيام قراءة قرآن ذكر كل ما يستطيع أن يعمله يعمله. وهناك ملاحظة أقولها ذكرناها أمس ونذكرها أيضا اليوم، ألا وهي أن البعض يتعب نفسه في ليلة القدر كثيرا، حتى إذا ما جاء الفجر جاء كسولا متعبا، فخير له أن يخلط تلك الليلة بنوم قليل يريح بدنه حتى لا يكسل عن صلاة الفجر. Һәм инде, җәмәгать, бу кичәдә инде без бөтен гыйбадәтләрне күбәйтергә тиешбез. Намазларыбызны, һәм догаларыбызны, Коръән, Коръән укуларыбызны, һәм инде бөтенесен менә шул гыйбадәтләрне күбәйтергә тиешбез. Һәм инде, җәмәгать, шәех әйтә, кайбер кешеләр менә Кадер кичәсендә шундый гыйбадәттә булалар инде. Бөтен төнне гыйбадәттән уздыралар да, һәм инде иртәнге намаз вакыты килгәндә мәчетләргә чыга алмыйлар кайберләре, ди. Һәм инде чыксалар да, шундый теге хәлсез булып инде, теге шул йокысы килгән хәлдә менә шулай итеп утыралар, ди, менә намазда. Һәм инде, җәмәгать, шәех әйтә, менә бу тында инде әзрәк булса да теге йоклап алырга яхшы, ял итеп алса, бу яхшы була, ди, әзрәк булса да. وأؤكد أيضا ما قلته أمس بأن الراجح في الأقوال في ليلة القدر أنها في الوتر، في الليالي الوترية من العشر الأخيرة، ليلة 21، 23، 25، 27، 27 أو 29. مضى ليلة 21، مضت ليلة 23، فبقيت 3 ليال تنتظرنا، فلا بد من اغتنامها إن شاء الله. Һәм инде, җәмәгать, Кадер кичәсенең мөмкинлек көннәреннән бу 21 көне, 22, 23, 24, 25, 26 һәм 27-се. Һәм инде хәзер без, җәмәгать, менә 23 көндә торабыз инде. Һәм инде Алла бик теләсә, безнең менә 27-нә хәтле вакытыбыз бар, җәмәгать. Һәм инде 24, 25, 26, 27 төннәренә хәтле безнең инде вакытыбыз бар, Алла бирсә. وكما ذكرت لكم أمس، ذكرت لكم أمس أنه هنالك اختلاف فيما الدول الإسلامية، فبعضها يصوم في البداية في أول رمضان يصوم في يوم، ودول أخرى تصوم في اليوم الذي بعده، فسيصير اختلاف عندنا في الليالي الوترية، فربما تكون عندنا ليالي وترية ليست وترية عند غيرها، وشفعنا يكون وترا عند غيرنا، فالأفضل أن يغتنم العشر الأواخر كاملة حتى يدرك ليلة القدر بإذن الله تعالى على كل الأحوال. Һәм инде, җәмәгать, менә хәзер бездә инде төндә, мәсәлән, бездә төн булса, кайбер дәүләтләрдә ул көндез булырга мөмкин. Шуңа күрә, җәмәгать, шәех әйтә, менә инде Рамазан ди, менә төрле дәүләтләрдә төрле көндә башланырга мөмкин. Менә инде хәзер бездә төн булса, менә бүтән дәүләтләрдә мөмкин көндез булырга. Менә шуңа күрә, җәмәгать, шәехебез әйтә, менә бу Рамазанның соңгы 10 көнен гыйбадәт белән уздырыйк, ди. Хәтта Ләйләтул Кадр кичәсен менә шул гыйбадәттә уздыру өчен. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبلغنا وإياكم ليلة القدر وأن يجعلنا وإياكم من أهل ليلة القدر. Һәм инде, җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән сорыйбыз, менә шул көндә Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә безне Кадер кичәсенә ирештерсен һәм инде гөнаһларыбызны гафу итсен. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاه والتسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر وارحم أوصانا بالدعاء وأوصيناه، وكل من دعا لنا وعلمنا وأحسن إلينا، واغفر لكافة أمة محمد أجمعين. اللهم خاصة آباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا وجيراننا وأرحامنا ومشايخنا وطلابنا وإخواننا وأصحابنا وأحبابنا وآباءهم وأزواجهم وذرياتهم وجيرانهم وأرحامهم ومن له حق علينا وعليهم، واغفر لكافة أمة محمد أجمعين. بسر سورة الفاتحة.